Біз енді баштан шірки түшеген деп ойлаған ек, но мындай сыйплар болғаш енді біз срочный порядке поликлиникаға келдік. Лилия Минхажева гойласы белән Юдиныдагы күлдә шимбә су кыйнган. Якшәмбе иртән 5 яшьлек кызының кул аякларында топлар чыккан. Алар тән буенча тарала башлагач, хастаханәгә киләләр. Бүген монда циркариоз диагнозы куйдылар. Бу җыелып торган сулыкларда барлыкка килә торган паразит. Ерейге инде да, но андый проблемалар юк бездә. Чтоб у меня сыпь какая-то или еще что-либо. Су бик чиста түгел, временнадыр инде 1-2 көн генә булса ярый инде теге инфекцияга бармасак. Больницаларга ятырга неохота уж. Юдиныда су кыйнганнан соң тимгелләр барлыкка килү турында хәбәрләр социаль челтәрләрдә тиз тарала. Комментарийләрдән күренгәнчә, дистәләгән кеше зыян күргән. Юдинадагы карьерда балалар белән без дә су куйган идек. Икенче көнне аларның тәне кызарып бетчәләр чыкты. Күршеләрдә дә шул ук хәл. Бу бит кытышкыч, бөтен гаиләбездә бер артлы тимгелләр чыкты. Безнең әти-әниләр дә андагы күлгә барганнар. Бетчәләдек дигәч, анда су кыйнырга курыктык. Социаль челтәрләрдә зыян күрүчеләр бик күп хәбәрләр калдыруга да карамастан, бүген Юдиныдагы күлдә халык хас түгел һәм күрүбезчә аларның күбесе монда балалары белән килгән. Биредә ялларда кеше бик күп иде, чөнки узган атнада көн эссе торды. Халык зыян күрүчеләр барлыгын белмәгән һәм белми дә, хәзер дә кыйналар. Беренче тапкыр кыйындык, белмәдек ул турында. Хәзер куркыныч инде. Ия кайтабыз, наверное, хәзер. Төрле җирләрдә булдык. Монда су иң чистасы. Су кыйнганнан соң әлбәттә кирәк өйгә кайтып җуынырга сабын белән. Исән барсы да яхшы булачак. Иртән биредә ял итүчеләр белгечләрнең күлдән су үрнәкләрен алып киткәнен күргәннәр. Нәтиҗәсе белән кызыксынып, без Роспотребнадзор идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Әлегә җавап бирмәделәр. Әмма узган атна азагында идарәнең сайтында республикада кыйнырга ярамаган сулыклар исемлеген урнаштырганнар иде. Анда Казанның Локомотив, Түбәнзаречье, Нурлат, Мамадыш, Лениногорск, Бөгелмә пляжлары бар. Әмма Юдиныныкы кергән була. Циркариаль дерматит ул кыйну сезоны белән бәйле авыру. Су кыйнганнан соң тимгелләр барлыкка килгән балаларда гадәттә циркариаль дерматит ачыклана ди табиблар. Бу сезонлы авыру, гадәттә аны кышлар күпләп кыйнган суда йоктырып була. Чирнеләктермәс өчен әкәм-төкәмнәр күп булган, камышлар үскән сулыкларда да кыйнырга киңәш ителми, чөнки алар суда шистисома дип аталган паразитлар калдыра һәм кешедә аллергия башлана. Бәләкәй балаларның тиресенә шистосома исемле паразитның личинкалары керә. Менә шул личинкалар кергәндә дерматит башлана. Бу авыру ул бик зыянлы авыру түгел. Ул бары тик шул кычытып, әзрәк кенә теге дискомфорт бирә торган авыру. 5-6-7 көн эчендә ул үзеннән-үзе юкка чыга. Табиблар судан чыгуга ук җылы су белән юынырга киңәш итә. Тимгелләр чыкса, шунда ук табибка мөрәҗәгать итү зарур. Рүзәл Шарипов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.